Кабат безнең тапшыруга зур Чиркли авылыннан кытлау хаты килде. Бүген үзенең матур тулган көнен якташыбыз Юсупова Мәрьям Фәритовна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән әтисе Фәрит Исмятович, әнисе Фагилә Сагадиевна, Рязань өлкәсеннән апасы Зөлфия, Пензадан энесе Усман гаиләләре белән ихластан кытлыйлар. 1981 елның 10 сентября әле кичә генә булган сыман искә алабыз. 4 килолык сабыемны туганда да миңа Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм иткәндер. Авырлык күрмичә тудым дисәм дә ялгыш булмас. Беренче балабыз шаян, шук булса, Мәрьямыбыз бик тыйнак, бик сабыр, бик акыллы һәм пөхтәлек, чисталык яратучы бала булып үсте. Без аны үзара бабай оныгы дибез. Чөнки балачак еллар аның күбрәге бабай белән узды. Әллә анардан мул шул кадәр акыл, тәҗрибә туплаган. Үз яшенә карата таң калырдай төпле кыз иде. Бер кат укып чыккан шигырьне 1 минут эче ятлап алып, шын артистларча укырга керешә иде ул. Мәктәптә дә бик тырышып укыды. Аннары Пенза шәһәрендә юрист һөнәрен үзләштерде. Әтисе баласының үз артыннан юрист һөнәрен сайлауына бик шатланды. Минем дә дәвамым бар дип горур йөрде. Озакламы киявебезне очратып гаилә кырдылар. Бер артлы диярлек эш сөекле балаларын тудылар. Ләкин ул үз һөнәрендә бик тиз, олы биеклекләргә ирешү сәбәпле эшсез тора алмады. Шуңа күрә үз адвокат конторасын булдырып хезмәт итеп килде. Аны шәһәрләрендә күпләре белеп, танып, һәр вакыт мөрәҗәгать итәләр. Кызым турында бары җылы яктан гына телгә алалар. Бик мәрхәмәтле булу сәбәпле байтак кешегә ярдәм кулы сузып яши ул. Динебезне дә куәтләп дөнья куа. Сабыебызга, йөзебезгә кызыллык китермичә, бары шатландырып яшәгәне өчен 2 дөнья бәхет сәгадәтен насыплар кылсын. Кайнана кайнатасын да ул бары хөрмәтләп яши. 2 якны да тигез күрә белә. Кызым, сеңелем, апабыз, кытлап туган көнең белән ни теләргә дә белмибез. Барысы да бар бит синең. Шуңа күрә барына бәрәкәт телибез. Һәм биргән иман байлыгы, саулыктан сине һәм гаиләңне аермасын иде дип сорыйбыз бары. Кадерледән дә кадерле, якыннан да якыны. Бүген күңелләрдә безнең бары шатлык ялкыны. Бу шатлык синең бәйрәмгә кытлаулар эзләгәнгә. Дөрес икән, Ходай бирә матур яши белгәнгә. Биргән сиңа, буең зифа, акылың камил балам. Бәйрәмеңдә сине кытлап, бәхетләр теләп калам. Әтиеңнең горурлыгы, минем олы шатлыгым. Оныкларым да бары тик иң зур олы байлыгым. Балаларның кайгыларын күрмәгез сез гомергә. Мәңге шундый булып калып яшәгез бергә. Барыбыз да җыелышып, сайладык җырлар бүген. Мәңге аяз булсын балам, баш очыңдагы күгең. Кадерле Мәрьям Фәритовна, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын. Бәхетле булыгыз. Туган көнегез кытлы булсын. Кытлауларга баш аяктан чумган көн, туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытлауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Туган көн, күңелдә
Ярамыйча чыланырга торган көн Елга бер генә килә ул Без туган көн Шуның белән башка көннән Аерылып торган көн Елга бер генә килә ул Без туган көн Шуның белән башка көннән Аерылып торган көн